Анда бәйрәмнәр һәр вакытта икеләр тәкъдиматы дип әйтергә мөмкин. Чөнки бер яктан бу күңел ачу, бәйрәм итү, мактану өчен нигез сәбәп булып тора. Икенче яктан уйлану өчен сәбәп нигез. Нәрсә эшләдек, дөрес эшләдекме, киләчәктә нәрсә эшләрбез, кая барабыз. Бу мәгълүматларны күргәннән соң әзерләнгән 6 томлык энциклопедия әле инде бүгенге бара торган Титаник хезмәтендә күз алдына китергәндә бик әһәмиятле һәм бик кирәкле эш башкаргансыз. Чөнки безнең халкыбыз ул тарихлы халык, безнең халкыбыз зыялы белемле халык. Әлбәттә, андый халык үзенең язмышын, үзенең тәҗрибәсен, белемен туплап, берләштереп, аны киләчәк буыннарга тапшырып барырга тиеш. Әйтәләр бит халык телендә шундый мәкаль дә бар дип, менә үзенең үткәнен дә һәм инде тарихында барлый белмәгән, гыйлемен терки белмәгән халыкның киләчәге юк. Чөнки һәр яшәгән көн, һәр яшәгән ел һәм һәр хәтта аерым шәхси язмыш ул тарих һәм гыйбрәт. Электронный вариант энциклопедии погиб, а между тем чувашские, башкирские, мордовские, другие энциклопедии, 3 кнопки нажал, ты входишь в энциклопедию, работаешь. А перед своей собственной энциклопедией, я как герой сказки Али-Баба и 40 разбойников стою, Сим-Сим откройся, а Сим-Сим не открывает. Энциклопедия наша недоступна. Такое богатство скрыли от народа, это действительно разбойники, которые в пещере скрыли такое колоссальное имущество народа, 6-томную татарскую энциклопедию. Я предлагаю руководству Академии, руководству института найти в себе силы, мужество и вернуться к этой идее. Ну не может же быть. Человек сидит в Челябинской области, во-первых, у него нет этой книги, а во-вторых, всем нет книги не дашь. Мы же не узбеки. Узбеки издали в 18 томах свою энциклопедию и вручили все тома в каждую семью. А у нас какой? 4-й, 5-й том на татарском языке издали 500 экземпляров. Институтның җитәкчесе белән бергә утырып, нинди мәсьәләләр, нинди тәхәли юлларын алар күрәләр, һәм аларга нинди ярдәм кирәк булачак республика җитәкчелегеннән аны уртага салып, яңадан бер эш киңәшмәсендә очрашып фикерләшәбез һәм шуннан соң ниндидер үзгәрешләр ясарга тырышырбыз. Яшьләр фәнгә хәзер килү гомумән ул кимеде инде. Чөнки беренчедән бу сферада безнең түләү мәсьәләсе бик түбән дәрәҗәдә тора инде. Доктор наук, профессор шундый дәрәҗәләрдә эшлиләр инде, эшлибез шундый дәрәҗәдә. Ләкин түләү мәсьәләсе бик түбән. Без аңа инде безнең буын кешеләре күнеккән дип әйтсәк тә, без аны ташламыйбыз, без аны эшлибез инде. Яшьләр аны беләләр дә, алар килмиләр. Соңгы тапкыр артты дип әйтеп булмый, чөнки безнең менә институтка калгышлы оптимизация булды. Шуңа күрә хезмәткәрләр саны кимеде. Шуңа күрә әзрәк артты дип әйтеп була. Шул арада инде бу берничә ел дип булды. Ә менә турыдан-туры артты дип әйтеп булмый. Әгәр дә грантлар катнашсам, менә шу арттырып була инде. Анда катнашыр өчен башта фәнни җитәкче булырга тиеш, доктордан да ким булмаска тиеш. Шунда составта катнашсам була, әмма үзең генә чыгып, авырра катнашырга. Вот аспирантурада безнең стипендия 6000. 6000 вот яшь килсә, вот ул утырса кандидат диссертациясын язып, анарга 6000 җитми. 6000 җитмәгәч, ул бара совмещать либо педагогик сферасына мәктәпкә укыта, либо вузда укыта, анда уже диссертацияны 3 елдан бетереп булмый эшләп. Вот ансын белмим, ансы дөрес. Яшьләргә кирәк и жилищный проблемалар бар. Вот жилищный проблемалар анда уж и шундый хорошая поддержка булмаса, анда әнибез, әтиләрбез, анда конечно сложно.